Selam şayanlar. Tabiat dünyası boyunca seyahatimizni devam edip, bugün biz sizin bilen dengiz kaplanı bilen tanışırız. Dengiz kaplanı Antarktika sularında yaşayan canlısı. Haligi hayvan Güney Amerika'nın suluklarında da yaşayır. Onu şulayık Avustralya hem Yeni Zelandiya yerlerinde görüp bulan. Dengiz kaplanı Antarktida'da yaşayan tülenlerinin en zor türü. Onun gövde uzunluğu yakınca 3-4 metre kadar җитә. Ağırlığı ise 600 kilogram şaması. Haligi canlısının tepeleri işkek kebek yassı. Şuna göre su astında onlar bik tez yüzer. Akırı җирдә ağır hareket eder. Dengiz kaplanı su tübüne 300 metre terenlikке düşe ala. Uzak vakit sulama oturырга сәләтле. Керек булганда судан тиз генә сикереп чыга да ала. Dengiz kaplanı yırткыч hayvan. Шуңа күрә аның тешләре бик көчле. Алар суда яшәүче пингвиннарны, түләннәрне аулый. Дуслар, әлеге хайван бик кызык тавыш чыгара. Сезнең дә ишеткәнегез юктыр әле. Әйдәгез бергәләп тыңлап карыйк. Dengiz kaplanı тынычлык ярата. Шуңа күрә дә ул ялгыз яши. Алар якынча 25 yıl şaması гомер итә. Dengiz kaplanı турында күп сөйләдем шаяннар. Хәзер сорауларга күчик. Dengiz kaplanı китнең бер төреме? Yok. Юк, әлбәттә. Ул китсыманнар отрядына керми. Алайса ул акуланың кардәшеме? Yok. Юк. Dengiz kaplanı акула белән бер төрдән түгел. Димәк, ул түләннең бер төре? Әйе. Әйе, җавап дөрес. Афәрин. Икенче сорауга күчәбез. Dengiz kaplanı зур-зур төркемнәргә берләшеп яшиме? Yok. Юк. Дөрес җавап бирдегез. Бәлки алар кичкенә төркемнәргә берләшеп көн итәдер. Yok. Юк. Җавабыгыз дөрес. Алайса алар ялгыз яшиме? Әйе. Әйе, dengiz kaplanı тынычлык ярата. Шуңа күрә ул ялгыз яши. Афәрин шаяннар, булдырдыгыз. Дуслар, бүгенгә шулар иде. Әйләнә-тирә табигатьне күзәтеп яшәгез. Чөнки хайваннар дөньясы бик кызык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.